Әмирхан Еники, Коръән хафиз. Унҗиденче елның көзендә, укулар инде башлангач, безнең мәдрәсәгә яңа хәлфә килде. Гаҗәп кызыклы, шуның белән бергә әллә нинди буталчык бер вакыт иде бу. Узган кыш патша төшерелгәч, шәкертләр хөррият диделәр дә, бөтенләй авызлыкларын салдылар. Мәдрәсәдә электән килгән тәртип низам бозылды, укуларның әрәте шираты китте. Җитмәсә былтыр гына килеп укыта башлаган арык гәүдәле һәм юаш табигатьле Гариф хәлфә дә бик йомшак кеше булып чыкты. Аны җәдид хәлфә диләр иде. Ул шәкертләргә кул күтәреп суга белми иде. Хәер, шәкерт кыйнарлык аның көче дә юк иде. Иптидаи кеше сыйныфларда ыбыр-чыбыр балаларны ничек җитте алай тыңлата алса да, рөҗдиләрдә, өлкән сыйныфларда ул бөтенләй көчсез гаҗиз иде. Андагы аттай таза шәкертләр бәләкәй, арык хәлфәнең тәмам башы өстеннән йөриләр иде. Акыралар, бакыралар, бер сүзен колакларына элмиләр. Үзе күрмәгәндә артыннан мыскыллап көләләр, кыскасы, мискинкәйгә көн күрсәтмиләр иде. Кайда инде ул монда дәрес? Хәтта бишара хәлфәнең сыйныфта утырып елаган чаклары да булган дип әйтә торганнар иде. Мондый хәлне ничектер аңлау да читен иде. Гүя моңарча башлары тукмалудан чыкмаган шәкертләргә кешечә әйтелгән яхшы сүз керми дә, күнекмәгән дә алар аңа. Гүя сыртларына аларның һаман йодрык кирәк тә таяк кирәк. Шулай булмаганда алар өчен хәлфә дә түгел, хөрмәткә лаек кеше дә түгел. Юк, түзмәде безнең йомшак күңелле мискин хәлфәбез мондый бәйдән ышканган кыргыйлыкка. Тотты да мәдрәсәбезне генә түгел, кариябезне, авылыбызны ташлап каядыр китте. Бер генә кыш укып калдык без аңардан. Инде менә аның урынына яңа хәлфә килде. Билгеле, без аны бик кызыксынып каршы алдык. Бу инде Гариф хәлфә кебек шәкертләр арасында югалып калырлык кечкенә үтек кеше түгел иде. Озын кара казаки кигән, нечкә билле, киң күкрәкле, уртадан калкурак нык, какча гәүдәле, бәрхеттәй кара сакал әйләндереп алган ап-пак чырайлы, юешләнебрәк торган кызыл иренле, ефәктәй йомшак кара мыеклы һәм аз гына сары йөгергән йылтыр кара күзле бик чибәр бер кеше иде ул. Беренче күрүендә үк ул безгә күзләрен кысыбрак, матур иреннәренең чите белән генә елмайгандай итеп, гүя менә аны-моны сизмәгән куяннарга агач ботагыннан койрыгын уйнаткалап карап яткан сүлән шикелле. Эшеннән генә нидер уйлап, нидер чамалап, яшерен астыртын гына карап торган иде. Һәм без аның чын уен, чын теләген белмәсәк тә, бу елмаюлы астыртын карашыннан ихтыярсыз шомланып, эшебездән генә калтыранып та куйган идек. Онытмас борын тагын шуны да әйтим. Баштарак без аның исемен дә ачык кына белә алмыйча тордык. Безгә аны Хафиз хәлфә дип таныштырдылар. Шул ук вакытта бу кеше Коръән хафиз дип әйттеләр. Тик бераздан гына төшенеп алдык. Чын исеме дә Хафиз һәм шуның белән бергә Коръән хафиз да икән ул. Ләкин тиз арада ул шушы соңгы Коръән хафиз дигән лакабы белән халык теленә кирип китте. Без шәкертләр аны Карый хәлфә дип йөртә башладык. Бер уңайдан тагын шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Безнең мәдрәсәне Искәндәр ахун мәдрәсәсе дип йөртәләр. Таш мәчеткә урам аша иркен генә ихата эчендә аның ике бинасы бар. Берсен гади авыл өйсыман бүрәнәдән салынган кечерәген яңа мәдрәсә дип, икенчесен такта белән тышланган зуррагын иске мәдрәсә яки сары мәдрәсә дип атыйлар. Сарыга буялган иде ул. Яңа мәдрәсәдә күбрәк дәүләкән балалары укып йөри. Аларны иптидаи сыйныфлар дип атыйлар. Хәер, булай сыйныфлар дип зур итеп әйтү дөрес тә булмас. Чөнки бер өй эчендә, бер хәлфә алдына утырып, беренче тапкыр әлифба һәм иман шарты күтәреп килгән 7-8 яшьлек балалар белән бергә
Инде нишәдер кыш рәттән Коръән һәм хадис ятлап йөргән 14-15 яшьлек малайлар да укыйлар иде. Беренче, икенче, өченче сыйныфлар дигән сүз юк. Барысы да тик ибтидаи дип кенә йөртелә. Сары мәдрәсәдә рөжди сыйныфлар. Ягъни анда төрле авыллардан килгән зур шәкертләр ятып укыйлар. Булар инде типсә тимер үзәрлек таза егетләр. Üslerinde beren işli billi bişmet, başlarında kama şitli buruk, muyunlarında ak şarf, kollarında ak pirçatka, ayaklarında şitik yaki tula ıyık üstünden kigen tiren kiyiz katalar. Büyük kiyez bulurga yaratalar. İskek bilen kaşların nişkerteler. Barmaklarına birer kız ismi yazılgan kaşsız yüzük kiyeler, hem bizning işi vak malaylarga kayeniş dipkine deşeler idi. Аларның күбесе дин буендагы башкорт муллаларының һәм байларының мулла мәзинлеккә укый торган малайлар иде. Аларга йөге белән азык килә, һәм кыш буе җылкы ите ашап, сары май ашап, бавырсак ашап ятканлыктан алар бик тазалар һәм бик мутлар иде. Кайберәүләре кашып-пысып кына яр буендагы Шәймарат бишәсенә бал ишәргә дә йөриләр иде. Менә безнең яңа хәлфәбез Коръән хафиз да сары мәдрәсәнең бер кичкенә бүлмәсенә урнашып, өйләгә чаклы безне өйләдән соң рөждиләрне укыта башлады. Рөждиләргә шулай ук карт хәзрәт Искәндәр ахун үзе дә көн саен диярлек дәрескә керә иде. Әмирхан Еники, Коръән хафиз. Әйе, беренче очрашу бик нык хәтердә калган. Әйткәнемчә, кара казаки кигән, ак чырайлы, кара сакаллы чибәр кеше тузан эчендә шау итеп торган мәдрәсәгә ничектер мыштым гына килеп керде. Һәм тукталып, бер сүз әйтмәстән, безнең утырышып биткәнне көтеп торды. Без әле бу елларда да борынгыча астыбызга киез салып тәбәнәк өстәлләр артына тезелеп утыра торган идек. Бик уңайсыз, бик авыр иде булай утыруы. Аяклар ыеп, катып бетә. Аларны кая сузарга, нишләтергә белмичә йөдәп, җафаланып бетәсең. Әмма бу тәбәнәк өстәлләрдән күрәсе җафалар алда булган икән әле. Шулай без утырышып беткәч, карый хәлфә дә өстәлләр алдында торган артсыз биек урындыкка килеп утырды. Һәм әлеге шул сүләннеке шикелле ялтыр күзләрен кысып, аз гына көлемсерәп, берни сиздермичә безгә карап тора башлады. Без барыбыз да тынып калдык. Шактый дәшми торганнан соң, хәлфә акрын гына сорап куйды. Бүген кизү кем? Мин, диде арткы рәттән бер улырак шәкерт. Торып җавап бир, диде хәлфә аңа тавышын үзгәртмичә генә. Шәкерт торып басты. Мин кизү. Исемең ничек? Хакимҗан. Ямаулы шалбар, җиңнәре беләзегенә дә җитмәгән иске пинжәк кигән озын чандыр шәкерткә хәлфә аның ныклыгын, тазалыгын, хылкын чамалагандай сынап күпмедер карап торды. Аннары сорады. Бүген сыйныфта ничә шәкерт? 25. Килми калганнары бармы? Бар, өчәү. Утыр, диде хәлфә, һәм кулындагы катыргы тышлы озын дәфтәрне тезләре өстенә куеп ачты да малайларны исемнәре белән дәшә башлады. Җавап бирүченең һәр кайсына каш астыннан сүзеп кенә карап алды. Кайберәүләрдән мондагымы, читтәнме, яки аттан кем дип сорап та куйгалады. Бу эшне бетергәч торып, шыгыр-шыгыр иткән яңа читекләре белән йомшак кына басып, тәбәнәк өстәлләр яныннан китап дәфтәрләребезне карап узды. Шул чагында бер малайның түбәтәе астыннан чыгып торган җилкә чәчен каты гына тартып куйды. Көлемсерәп, "Поп малайым әллә син", диде. Малай дәшмәде, тик күзенә мөлдерәп яшигенә килде. Тагын күршесенә нидер пышылдаган икенче бәләкәй генә малайның маңгайына бер сүз әйтмәстән куш бармаклап чиртеп алды. Җиңел генә чиртте кебек. Шулай да малайның маңгае кызарып бүртеп чыкты. Без барыбыз да ни өчен бу дип бик аптырап сагаеп калдык.
Малай күлемсерәп басып торган шибәр хәлфәгә сискәнеп һәм сыкранып бер генә карап алды да, маңгаен тотып, тизрәк башын иде. Ләкин тавышын чыгармады. Бу хәлдән безнең эчебезгә салкын бизгәк шикелле ишеткеч бер курку йөгерде. Хәлфә яңадан үзенең биек урындыгына барып утырды. Ак колы белән кечкенә кара сакалын сыпыргалаганда итеп торды. Шуннан соң бер-ике зуррак шәкерттән берничә генә тыныш Коръән укытып карады. Ләкин бер сүз әйтмәде. Төзәтү фәлән дә ясап тормады. Аз гына уйланып утыргач, тыныч кына "Бүгенгә җитте" диде. "Иртәгә чынлап тотынырбыз. Ә хәзер бар кайтыгыз." Гариф хәлфә вакытында без дәрес бетер-бетмәс ду килеп урыныбыздан куба идек тә, ишек төбенә ташланып, өйрелешеп, көрмәкләшеп, букчалар белән сугышып, мәдрәсәне тузанга батыргач кына чыгып китә торган идек. Бу юлы инде без иске гадәт буенча алай дәррәү кубып, ишеккә ташланмадык. Ничектер ихтыярсыздан тыелып, кабаланмыйча, шауламыйча гына киез итекләребезне, каталарыбызны киеп, бер-бер артлы мыштым гына чыгып киттек. Хәлфә урыныннан кузгалмыйча, башын ия төшеп, сүзсез генә безгә карап калды. Һәм менә шушы беренче очрашудан соң атна 10 көн дә үтмәгәндер. Мәдрәсәдә гомумән һәр төрле шау-шу басылды. Тузан да басылды, эшен генә түгел. Бөтен ихатасын үле бер тынлык басып алды. Безнең өчен уйнау да бетте, көлү дә бетте. Ә шаяруны исә бөтенләй оныттык дияргә ярый. Икенче көнне үк инде без хәлфә кулында 3 талдан үреп ишкән озын чыбык күрдек. Хәер, шәкерт өчен чыбык бик таныш нәрсә ул. Әмма чыбыргы сыман итеп үргәнен безнең әле татыганыбыз юк иде. Бик зәһәр нәрсә икән. Ничектер сиздермичә генә килеп чыга торган йылан төсле булып күренә башлады ул безгә. Әйтик, сыйныфта шәкертләр китаплары өстенә иелеп, тынык кына гүләп, һич ни уйламыйча сабакларын ятлап утыралар. Шул чакта әлеге 3тән ишкән чыбык кинәт баш очыбыздан выжлап, берәрсенең сыртына барып төшә. Шәкерт чынлап та йылан чыккандай үз-үзен белештермичә сикереп чинап җибәрә. Бөтен сыйныф сискәнеп, агарынып китә. Ни булды, ни өчен бу? Берәү дә шауламады. Тынлыкны бозмады бит югыйсы. Тик соңыннан гына беләбез. Бишара малай күршесенә борылып, нидер әйтмәкче булган имеш. Бары шуның өчен генә. Ләкин бу кытышкыч усаллыкның безне тетрәткән, безне таңга калдырган хикмәте билгеле инде чыбыкта түгел, ә чыбыкны тоткан хәлфәнең үзендә иде. Беләсезме? Ул бит бер сүз әйтмичә, бер нинди кисәтү фәлән ясап тормыйча, җитмәсә әле майлы йылтыр күзләре һәм кызыл иреннәре белән көлемсерәп кенә сине сыйпап алгандай китереп суга. Һәм әйтергә кирәк, бик яман суга. Ә берни көтмәгән малай исә чыбык әшесеннән үзгәләнеп китсә дә, хәлфәнең әнә шул йылмайган шибәр йөзенә күтәрелеп карау белән ничектер ярым үлектәй өнсез катып кала. Ашу нәфрәте дә аның кабынып китми. Күзеннән яше дә бәреп чыкмый. Бары тик ак кәфендәй йөзенә искиткеч бер аптырау курку гына җәелә. Кычкырып елый да алмый ул. Елап җибәрсә, хәлфә моның өчен ишкән чыбыгын бер-бер артлы тагы да катырак төшереп ала. Башынамы, битенәме, аркасынамы карап та тормый. Кечерәк шәкертләр моңа түзә алмыйлар иде. Күбесенең кайткан чакта балак буйлары юш була торган иде. Әмирхан Еники, Коръән хафиз. Шулай итеп, башта безнең үзенең шибәрлеге һәм киязлеге белән сокландырган Коръән хафиз бик тиз арада бөтен мәдрәсәнең котын алган йырткыч зыбанига әверелде. Йырткычлыгының һич шамасы юк иде. 3тән үргән чыбык нәрсә ул? Чыбык кына эләксә шөкер итә идек әле. Бер кызып китсә, аның йылмаюы ыржаюга әйләнеп, күзләрен тәмам кан баса торган иде. Мондый чагында ул шәкертне кылагыннан сөйрәп торгыза иде дә, бар көченә кизәнеп, яңагына салып җибәрә иде.
Шәкерт егылып китсә, яңадан торгызып, тагын сугып ега иде. Аннары баз ишеген ачтырып, шунда типкәләп төшереп җибәрә иде. Бер көнне ул Миннәхмәт дигән шәкертне шәйханәдән вакытында чәй китереп җиткермәгән өчен генә шул кадәр рәхимсез кыйнады ки, теге бичара хушыннан язды. Авызыннан канлы күбекләр килде. Үлә дип торабыз. Бары йөзенә салкын су сипкәч кенә күзен ачты. Анда да бик озак тора алмыйча, идән уртасында бөгәрләнеп ятты. Шуннан соң Миннәхмәт мәдрәсәгә аяк басмас булды. Моның ише кансыз кыйнаулар еш булып тора иде. Мәсәлән, Сафиулла абзый малае Габделбаринең дә шундый кыйналудан соң колагы агып йөри башлады. Ләкин мондый имгәнүләргә Коръән хафизның һич исе китмәде. Аз гына да тыела белмәде. Һаман әвәлгечә елмайганда ыржаеп, тиргәми сүкми генә шәкертләрне вата бирде. Гаҗәп, залим булган җирдә хаин дә табыла икән ул. Безнең залимнең дә шундый хаине табылды. Бу җиләк җимеш подвалы тотучы гайбаш сәүдәгәр малае Шәрифҗан Бөкре иде. Ул яше белән шактый улы булса да, Рөждигә күчә алмыйча, һаман безнең арада, ибтидаи сыйныфта утыра иде. Берәү белән дә аралашмыйча, берәү белән дә дуслашмыйча, һәр кемгә шом салып, өнсез сүзсез генә йөрүче бер карачкы булып күренә иде ул безгә. Аның колаклары илемсез зур иде, һәм малайлар аңардан бер колагын астына җәеп, икенче колагын өстенә ябынып ята икән дип көлә торганнар иде. Безнең дәүләкәндә Марҗа базары дип йөртелгән мәйданда кино дигән нәрсә бар иде. Ул заманда без аны кино дип түгел, туманный дип йөртә идек. Билгеле, шәкертләргә туманный карау катгый рәвештә тыелган иде. Шунлыктан бу сихри җир безне үзенә гел тартып тора иде. Шунда эләгүнең хәйләсен җаен без эзләп кенә йөри идек. Һәм кай чагында, бигрәк тә кышкы ярминкә вакытында без 40 хәйлә кырып, бик нык яшеренеп, туманныйга барып чыккалы идек. Ләкин гынах шымлыгына каршы, безнең туманный тирәсендә йөрүбез икенче көнне үк хәлфәгә билгеле була торган иде. Моның җәзасын сөйләп торасы да юк. Тик бер нәрсәгә без хайран кала идек. Кайдан белгән бу зыбани? Бары берничә тапкыр шушы каһәргә юлыкканнан соң гына төшенеп алдык. Гыйбашлар туманный каршысында гына торалар ич. Менә шуның ләгин малае, әлеге Бөкре Шәрифҗан капка төпләреннән туманныйга кемнәр килгәнен күзәтеп тора икән дә, икенче көнне хәлфәнең колагына җиткерә икән. Шул хаин аркасында без эчтән үргән чыбыкны күпме ашамадык. Безнең иң явыз дошманыбыз булып китте ул. Тик Бөкре булганы өчен генә без аны эт итеп тукмаудан тыелып калдык. Кыскасы, карый хәлфәдән күргәннәрне сөйләп бетерәсе дә түгел. Һәм дөресен генә әйткәндә, максат та ул түгел. Мәдрәсәдән читкә зуррак дөньяга чыгыйк әле. Кызыгы аның шунда. Әйе, безне утлы табада биеткән шул йырткыч залим, беләсегез килсә, мәдрәсә тышында бөтенләй икенче кеше булып йөри иде. Коръән хафиз. Аның шушы бер исеме үзе генә ни тора. Һәр кемнең телендә ул. Һәр кемнең күзе аңарда. Мәчеткә ул кара казаки өстеннән көмештә йылык-йылык уйнаклаган атлас чапан, башына кара чуклы зәңгәр фәскә җыйнак кына итеп чорнаган ак чалма киеп бара. Намаз вакытында гомуми сафка басмыйча, ахун хәзрәттән бер генә адым арттан ялгыз басып тора. Намаздан соң хәзрәтнең уң ягына утырып, матур, көчле Мисыр мәкаме белән кычкырып Коръән укый. Аш мәҗлесләреннән дә аны һич калдырмыйлар. Анда да ул Искәндәр ахун белән янәшә утыра. Һәм хәзрәт рөхсәте белән Коръәнне дә ул укый. Әгъүзу биллаһи дип аз гына сакауландырып, тавышын аз гына калтырата төшеп башлап җибәрүгә, мәҗлес халкы тәмам уеп, мәрткә киткәндәй тынып кала. Ишек артына җыелган хатын-кызлар, авызларын яулык читләре белән каплап, тәмам эреп, яшьләрен агыза-агыза аны тыңлыйлар.
Amirxan Yeniki, Qur'an Hafiz. Ул елны җитмәсә, ураза да кышкы айга туры килгән иде. Бөтен Рамазан буена Qur'an Hafiz мәчеттә таравих вакытында кычкырып Qur'an чыкты. Аны тыңлар өчен генә халык ябырылып таравихка йөрде. Менә шуннан соң инде Qur'an Hafizның шөһрәте һәм дәрәҗәсе аеруча үсеп китте. Базарда, кибетләрдә, мәҗлесләрдә агайны аны зур гыйлем иясе булуына, зирәклегенә, шибәрлегенә исләре китеп, тел шартлатып сөйли торган булдылар. Хәтта күп кенә сәүдәгәр кызларының да ул хыялларына кереп, күңелләрен кытыклый һәм төн йокыларын качыра башлаган иде. Озак та үтми, халык арасында Qur'an Hafizны карт хәзрәттән соң мәхәлләгә имам итеп кую турында да сүзләр йөри башлады. Бу инде кылакны торгызырлык хәбәр иде. Дөрес, Ахун хәзрәтнең фани дөньяда озак тормасын истә тотып, аның урынына имам табу мәсьәләсен мәчет картлары элек тә үзара сөйләштергәлиләр иде. Ләкин бик сак кына Ахунның үзенә ничек тә барып җитмәслек итеп кенә. Чөнки бу бик четерекле, бик катлаулы мәсьәлә иде. Ә инде Qur'an Hafizны Ахун урынына димләүгә килгәндә, бу аеруча зур гәп, зур бәхәс тудырырга тиеш иде. Хикмәт шунда, Искәндәр Ахун үзе саф башкорт иде. Ә Qur'an Hafiz ислак татары. Шуның белән бергә мәхәллә халкы да ике гырухка, ике төркемгә бүленеп йөри. Төп халык җир су биләүче башкортлар. Ә сәүдәгәрләр, приказчиклар, тегүчеләр, итекчеләр барысы да читтән килгән татарлар. Булар арасында мәхәлләгә хуҗа булу өчен һәр даим яшерен көрәш бара. Башкортлар мәхәллә башына килмешәк татарны куярга һич тә теләмиләр. Ә татарлар Ахун хәзрәттән соң мәхәлләгә имам итеп берәр уңган, өлгер, гыйлеме шәп татар мулласын китерергә ашкынып торалар. Шуның өстенә әле тагын Искәндәр Ахунның Бухарадан укып кайткан Әхмәди атлы үз улы да бар иде. Тик бишара мәгъзум шатан иде. Бер аягы белән чокырга төшеп киткәндәй бик каты аксап йөри иде. Ләкин башкортлар барыбер аны атасы урынына имам итәргә ниятләп торалар. Сатан булһа үзебезнеке булыр, диләр иде алар. Ә татарлар исә мәгъзум ул гарип кеше. Гарип кешегә уеп намаз уку дөрес булмаячак дип каршы төшәләр. Билгеле, алар шушы сылтау белән имамлыкны ничек тә башкорт кулыннан алып, татар кулына бирергә тырышалар иде. Ә Искәндәр Ахун үзе соң бу мәсьәләләргә ничек карый? Ниндирәк мөнәсәбәттә тора? Моны ачык кына белүче булды микән? Иң элек Ахун хәзрәт табигаты белән бик аз сүзле, йомык бер кеше иде. Мәҗлесләрдә дә бүтән муллалар шикелле үзе башлап акыл сатарга яратмый. Бары сорауларга җавап кына биреп утыра. Qur'anны да күбрәк мәзиннән укыта, хәтта мәчеттә мөнбәргә менгәч вәгазьне дә бик кыска тота иде. Ихтимал, бу кадәресе аның картлыгы җитүдән дә килгәндер инде. Дөрес, ул бик башкорт җанлы мулла иде. Бөтен исәп галәмдә иң элек үзенең башкортларына таяна торган иде. Ләкин татарлар белән дә ул бик нык хисаплашырга тиеш иде. Мәсьәлә шунда ки, башкортлар үзләре дин өчен, шәригать өчен алай бик җан атып тормыйлар. Гомумән, дингә җиңел карый торган халык. Күпчелеге мәчеткә бик сирәк йөри, шәригать кушканнарны бик иренеп кенә тота. Сер түгел. Мәсәлән, дин буендагы Күрмәнкәй, Шәрип, Казангыл кебек саф башкорт авылларындагы мәчетләрнең сукмагын җәй көне үлән басып бетерә. Ә муллалары базардан базарга күмәкләшеп, кымыз ичеп, бал ичеп, курай тартып, җырлашып, кәеф сафа сөреп йөриләр. Һәм берәү дә моны гаип итми. Киресенчә, андый мулланы мактап кына сөйлиләр. Шәп кеше. Менә шуңа күрә дә башкортка хәзрәт үзенеке булса шул җиткән. Калганына аның артык исе китми. Ә татар инде андый түгел. Татар бигрәк тә аның сәүдәгәрләре гаҗәп тәкъва халык. Дин ислам өчен җанын да, малын да кызганмый.
Шәригать кушканны үзе үтәү генә түгел, хәзрәтнең дә бик төгәл үтәп баруын тикшереп торырга ярата. Аннары хәзрәткә тигән күп төрле садака да, мәчет мәдрәсәне карау өчен бирелгән һәр төрле игъана да күбрәк алардан керә. Шулай булгач, Искәндәр ахунның үз мәхәлләсендәге татарлар белән хисаплашмыйча һич мәҗале юк. Аңа ике халыкның да киен көйләргә туры килә. Ихтимал, шуңа күрә ул имамлыкка кемне варис итү мәсьәләсе буенча барган бәхәсләрне ишетмәмешкә салынган булып, тел яшереп торырга мәҗбүрдер дә. Ләкин шулай да Коръән хафизга аның үз мөнәсәбәте ничек? Ни уйлый ул бу кинәт калкып чыккан татар турында? Җаны кабул итә аламы аны? Мөгаен, юктыр. Хәер ачык кына әйтүе бик читен. Дөрес, ул аңа юл куя, бернинди көнчелек мазар күрсәтми, әмма шуннан башкасын сизү һич мөмкин түгел. Мәҗлесләрдә дә ул ап-пак сирәк сакалын күкрәгенә терәп, күзләрен шишенке кабаклары астына яшереп, тын гына утыра. Сүзе бик сирәк чыга. Тик әллә нидә бер генә бик хикмәтле һәм усал итеп берәр кинаяле сүз әйтеп куя. Шуңа күрә аңардан бераз куркалар да. Шул ук вакытта аны билгеле олылап хөрмәт итәләр. Ләкин мәчеттә булсын, мәҗлестә булсын, хәзрәт үзенең янәшәсендәге Коръән хафизны гүя күрми дә, белми дә. Атналар буена ул аның белән сөйләшмидер кебек. Әмирхан Еники, Коръән хафиз. Аның каравы Коръән хафизның ахун хәзрәткә булган мөнәсәбәтен ачык сизергә мөмкин иде. Иң элек шуны әйтергә кирәк. Дәүләкән кебек зур бер җирнең бай мәхәлләсенә килеп эләккәч һәм татар сәүдәгәрләренең бихуш булып күтәрелеп алуларын, хәтта имамлыкка юрый башлауларын белеп алгач, бу хәйләкәр елгыр бәндә мондый форсатка теше тырнагы белән ябышырга тиеш иде. Ахун хәзрәт урынына имам булып калу, бу инде тешеңә дә кермәслек бер бәхет. Моның өчен иблисның үзе булырга да, теләсәң нинди җәтмәләр карарга да ярый. Ләкин шуның белән бергә ахун хәзрәтнең башкорт булуы һәм башлыча үзенең башкортларына таянуы Коръән хафизның эшен гаять читләштерә иде. Хәтта өметсезгә әйләндерә иде. Бу эштә ачыктан-ачык татарлар ягына да басарга ярамый иде. Алай иткәндә бөтенесен оттырырга мөмкин иде. Шуңа күрә безнең Коръән хафиз башкорт ышанучан, башкорт олылаганны ярата дип булса кирәк, иң элек хәзрәтнең үзенә ничек тә ярарга, ничек тә елышырга тырышты. Ачыктан-ачык ялагайлык күрсәтмәсә дә, чөнки аңа үз дәрәҗәсен дә сакларга кирәк иде. Ул карт хәзрәтне гүя хөрмәт итү, олылау йөзеннән аның алдында тәкъсир дип, мөбарәк зат дип баш иеп кенә торды. Һәр вакыт янында булып, аның һәр теләген, һәр буйрыгын үтәргә әзер торды. Мәчеттә ул аны култыклап минбәргә менгерде. Мәҗлесләрдә ул аңардан узып сүз сөйләмәде. Коръәнне дә бары аның рөхсәте белән генә укыды. Кыскасы, бик итәгатьле бер кыяфәт белән ахун хәзрәткә чынлап та бик якын торган бер кеше сыман ул бүтән җирдә аның күләгәсе булып йөрде. Ләкин булар гына карт хәзрәтнең күңелен җәлеп итмәсен, татар файдасына аның фикере үзгәрмәсен Коръән хафиз сизенә иде булса кирәк. Монда юхаланып маташу юлы белән генә эш чыгарып булмаячак иде, әлбәттә. Карт хәзрәтне тәмам әсир итәрлек ниндидер бүтән бер бик көчле, бик тәвәккәл чара табарга кирәк иде. Ә безнең ислак мишәре явыз усал булу өстенә бик чая кешедә иде. Чынмы, ялганмы? Ләкин ялкынсыз төтен булмый диләр. Аның әнә шулай имамлыкны өмет итеп йөргән чагында дәүләкән шинкарларына барып, марҗалар белән көмешкә эчеп утыру турында да сүзләр чыккан иде. Тик хикмәти Худа моның аңа бер зыяны да булмады. Зур дәрәҗәле шибәр кешенең гамәлен алай бик хөкем итмиләр күрәсең. Менә шул әрсезлегенә һәм үзенең дәрәҗәсенә таянып, карт хәзрәткә тагы да ныграк якынаю нияте белән
Qur'an Hafiz әфәнде ғажап bir qıyу adım ясый. Ул үзенчә бик дөрес исәп йөртә. Ләкин моңардан ни килеп чыкканын алда күрерсез. Эш булай тора. Искәндәр ахунның шатан мәгъзүмнән башка тагын Гайша исемле җитеп килгән кызы да бар иде. Башкорт кызларының дим камышыдай bir сылуы иде ул. Озын кара калын толымлы, түгәрәк кара су йөзле, сызылып киткән нечкә кашлы, шиядәй иренле, инҗедәй ап-пак тешле, елмайганда бит урталары шыкрайып китә. Үзе карлыгачтай уйнак сөйкемле иде. Сары мәдрәсәдә ятучы шәкертләр Гайшаҗан дип аваларда китәләр иде. Шул карлыгасты бер күрер өчен генә алар атна сайын хәзрәтнең абзарындагы тиресен түгәргә йөриләр иде. Җомгадан соң 10-15ләп шәкерт туй мәҗлесенә әзерләнгәндәй бик көязләнеп, ак шарфларын чырнап, ак перчаткаларын киеп, бүрекләрен кырын салып, шагыр-шыгыр хәзрәт ихатасына атлыйлар. Анда аларны хәзрәтнең ялчысы озын Гыймади каршы ала. Һәр кайсына я сәнәк, я көрәк тоттыра. Шәкертләр шарфларын, туннарын салып, дәррәү эшкә тотыналар. Зур үрәчле чанага тиресне төягәч, 5-6 шәкерт аны һай-һулап сөйрәп, яр астына алып төшеп китәләр. Булай ат җикмичә генә күмәкләшеп тарту кызыграк та, һәм вакытта озаграк сузыла. Ләкин тирләп пешеп эшләгән шәкертләрнең күзләре гел аш өенең ишегендә генә. Шуннан Гайшаҗан кымган күтәреп килеп чыкмасмы? Тик гынах шымылыгына каршы җиз кымганны күтәреп я шатан мәгъзүм, я карт остабикә, я Гыймади хатыны килеп чыга. Ә Гайшаҗан юк. Гайшаҗан чыкмый да чыкмый. Һай, аны күрүләре бик тә читен шул. Бигрәк тә хәзрәт үзе өйдә булса, бу бөтенләй өметсез эш иде. Әмма өметсез шайтан дигәндәй, кай чагында көтүләре бушка да китми. Гайшаҗанның да бит әле үз җаны бар. Ул да бит шәкертләрнең ишек алдында тирес түккән булып зарыгып көтүләрен сизеп тора. Һәм менә уйламаган бер чакта гына сылып кыз тәңкәле юка җиләнен башына бөркәнеп, аш өеннән ялт килеп чыга да, башын түбән иеп кенә, кичкенә ак пималары белән вак-вак атлап кына капка төбенә китә. Урамга чыгып, кемнедер көткәндәй, бер уңга, бер сулга бурылып каранып тора. Тора да, аннары кирфекләрен шулай ук җиргә төшереп кенә, вак-вак атлап кына кире өйгә таба килә. Һәм ишеккә җиткәндә генә кыр кәҗәседәй кинәт атлып кирип китә. Авызларын ачып каткан шәкертләр шул чакта мәгъзүмәнең узын кара толымлы зифа буенда, кыйгач кашлы, бит урталары чыкрайып торган түгәрәк йөзен дә ичмасам бер рәхәтләнеп күреп калалар. Һәм аларга шул җитте дә. Шунда ук көрәк сәнәкләрен ташлап, калганын Гыймади үзе дә көрә бетерер. Туннарын киеп, тизрәк мәдрәсәгә эздерәләр. Кайткач, бөтен кич буена, Гайша хурыйда, Гайша җаны дип, кытырып киткән хыялларыннан тәмам исерешеп, киязләре өстендә аунап яталар. Бигрәк тә пешеп кенә өлгергән кып-кызыл җиләк шул. Кемнең генә авызына өзелеп төшәр икән ул татлы сусыл җиләк. Әмирхан Еники, Qur'an Hafiz. Менә шушы җиләктәй мәгъзүмәгә безнең Qur'an Hafiz нәфесен суза да инде. Әлбәттә, ул шәкерт түгел. Хәзрәткә шактый якын торган, аның өенә кергәләп чыккалап та йөргән кеше. Һәр хәлдә сылу Гайшаны күргәләгән булырга тиеш. Ничек кенә булмасын, сүлән шикелле астыртын мыштым гына каранып йөргән Qur'an Hafizда 17 яшьлек хәзрәт кызына дөрләп ялкынлы дәрт кабына. Ихтимал, моны мәхәббәт дип тә атарга ярый торгандыр. Чөнки мәхәббәт йырткыч җанварларга да хас нәрсә диләр. Кыскасы, ул Гайшәгә өйләнергә тели. Ләкин бу теләкнең нигезендә башлыча бик еракка каратып төбәлгән зур исәп тә ята. Әгәр ул берәр мөгъҗиза белән Искәндәр ахунның кияве булып алса, бай мәхәллә һичшиксез аныкы булачак. Башкорт бик туган җанлы.
урын һәм дәрәҗәне үз тукымына яки үз кардәшенә тапшырырга ярата. Шулай булгач, карт хәзрәт тә, гәрчә бердән-бер улын үз урынында күрергә теләсә дә, мәхәллә халкы мәгъзум гарип ул дип каршы торгач, имамлыкны ахыр чиктә яраткан кызының киявенә бирер иде. Бирмичә хәле юк, чөнки мәхәлләнең иң көчле өлеше татарлар шуны таләп итәчәкләр. Шулай итеп, Коръән хафиз үзенең яшерен максатларына ирешәчәк, әгәр дә Гайша дигән карлыгачны үткен тырнакларына эләктереп ала алса. Ул башта Гайшәгә булган өметен сиздерергә ашыкмады. Ул иң элек үзен бик мәхәббәт тотып, бик көяз йөреп, мәхәллә халкы алдында дәрәҗәсен күтәрергә һәм суфиланып, итәгатьлек күрсәтеп хәзрәткә йылышырга тырышты. Әмма ләкин кыры исәп һәм азгын теләк һәр вакытта берәр ышыннан сүтелә башлый. Коръән хафизның мәдрәсәдәге йырткычлыгы тышка чыкты. Халык теленә керде. Кайбер ярлы-ябагай балалары укуларын да ташладылар. Хәлфә кыйнаганнан соң колагы ага башлаган әлеге Габделбариның әтисе Сафиулла абзый, әйтергә кирәк, Дәүләкәннең мөхтәрәм сәүдәгәрләренең берсе, хәлфә өстеннән хәзрәтнең үзенә туп-туры шикаят белдерә. Бу инде хәтәр нәрсә. Ышанычлы терәкләрнең берсе какшый башлау дигән сүз. Кем баласы икәнен абайламыйчарак малайның кылагына тындырган икән, хәерсез. Шуның өстенә бузык хатыннар белән чуалуы турындагы сүзләр дә ешрак кабатлана башлады. Әгәр дә сүзләр ахун хәзрәткә барып җитә калса, Гайшәдән генә түгел, бөтенесеннән колак кагарга мөмкин. Кыскасы, Коръән хафизга ашыгырга кирәк иде. Ә тарихи вакыйгалар ул кышны бик куйрып китте. Әйткәнемчә, Коръән хафиз безнең мәдрәсәгә 17нче елның көзендә килгән иде. Безнең Рәссәйне инкыйлаб ташкыны басып киткән бер заман иде бу. Ерак пайтахыттан көчле инкыйлаб җиле ниһаять безнең кичкенә Дәүләкәнгә дә килеп җитте. Бездә дә Совет дигән яңа власть урнашты. Дөрес, көндәлек гади тормыш үзенең моңарча хөкем сөргән тәртип низамы, дине шаригате белән искечә һаман бара иде әле. Ләкин шуңа карамастан бу инде яңа чор, яңа заман иде. Тиздән бөтен иске тәртипләр җимерелергә тиеш. Берәүләр моны бик теләп көтә, икенчеләр хафага төшеп куркып тора. Әмма яңаның туы кискен, каты көрәшсез булмас кебек. Эшләр шуңа таба бара. Коръән хафиз менә шушы буталчык, хәвефле вакыттан файдаланып калырга уйлый да. Көннәрдән бер көнне ул карт хәзрәт алдына барып, түбәнчелек белән, ләкин ачыктан-ачык сүзен башлый. Тәкъсир, сезгә зур гызырым бар ди, шибәр йөзендә әдәп белән әрсезлекне бергә чагылдырып. Тугры сүзем өчен кәйфегез кырала күрмәсен. Бары изге теләктән чыгып әйтәм. Тәңрем моңа шаһид. Үзегез күрәсез, тәкъсир, заманнар бик буталды. Иртәгә ни буласын берәү дә белми. Зур афәтләр килүе мөмкин. Әйе, хусусан сезнең кебек тирә-якта дан тоткан ахун хәзрәтнең хәле бик мөшкилләнеп китүе мөмкин. Ник дисәгез, әһл ислам арасында да бердәмлек бетте. Гырухларга бүленеп якалашу китте. Хак сүзне җиткерүче дин әһелләренә колак салмый башладылар. Алай гына да түгел, бу дәһри большевиклар чыгарган власть халыкны ачыктан-ачык дин шәригатькә каршы кытырта. Хәзрәт имамнарны халыкның дошманы итеп күрсәтергә тырыша. Мондый шартларда изге минбәрдән әһле гыламаны хак юлга өндәүнең никадәр авыр булуын шаят үзегез дә аңлый торгансыздыр. Шуның өстенә тәкъсир, мәгълүм булганча, без барыбыз да бу фани дөньяда мусафирлар гынабыз. Зинһар сүземне авырга ала күрмәгез. Әмма ни кыйлмак кирәк? Картлыгыз бик җиткән. Хак Тәгаләнең тәкъдирен белеп булмый. Үз янына чакырып алу да мөмкин. Аз гына сабыр итегез, устазым, сезгә булган хөрмәтем искиткеч зур, максатым иманым шикелле саф. Сез Гали җәнәбкә бөтен вөҗүдем белән тугрылыклы булып калуда гына.
Müбәрәк җилкәгездә күтәреп барган авыр йөкне ышанып миңа тапшыра аласыз. Изге юлда җаным фида, мин сезнең калканыгыз булырга телим. Тик хәйр-фатихагыздан ташламагыз, тик калбым түреннән чыккан соңгы үтенечемне генә кире какмагыз. Пәйгамбәребез алдында килеп тезләнгән сахаба шикелле, кулларымны гаришкә сузып, "Я хәзрәтем, сездән сорарга җөрьәт итәм." Кадир Мәүланың ихтиярына буйсынып, кызыгыз Гайша бикә Мәгъзумәне миңа хәләл җифетлеккә бирсәгез иде. Җитте хәлфә, җитте, ди хәзрәт, кулы белән ишарә ясап һәм көчкә сулышын алып. Сез кем хузурына килүегезне белеп килдегезме? Белеп килдем, тәкъсир, бик яхшы белеп килдем. Сез үзегезнең кем идекегезне дә яхшы беләсезме? Мин сезнең тугрылыклы хадимегез, тәкъсир, ди Коръән хафиз, өр-яңа кәләпүшле башын ия төшеп. Карт хәзрәт авыр күз кабакларын яртылаш кына ачып, судай тынык күзләре белән көяз сылу Коръән хафизга текәлә. Алайса, ишек төбенә китеп минем сүземне тыңлагыз. Килмешәк мишәр өчен минем үстергән кызымды әзерләп куйган мөнбәремдә юк. Ишеттегезме? Барыгыз. Моннан соң бусагама аяк басасы булмагыз. Моны ишетеп, Коръән хафиз башта агарынып китә. Бер авык сүз таба алмыйча катып тора, аннары кара янып, булып әйтә. Сез тәкъсир, бу сүзләрегез өчен бер үкенерсез. Мин бу тәхкирне, хурлауны онытачак түгелмен. Хәзрәт аңа кулын гына селти. Коръән хафиз йылан шикелле хәзрәт өстенә ысылдап, "Моннан соң сез миннән рәхим шәфкать көтмәгез" ди дә бәрелә сугыла чыгып та китә. Әмирхан Еники, Коръән хафиз. Шулай итеп, моңарча дәшми тынмый гына йөргән карт хәзрәт үз-үзенә бик нык ышанып, масаеп, имамлыкны өммет итеп, хәтта Мәгъзумәгә нәфесен сузып йөргән килмешәк мишәрне бер селтәнүдә үтерде дә куйды. Билгеле инде, Коръән хафиз өчен бу хәзрәт бусагасыннан гына түгел, гомумән мәхәлләдән куылу дигән сүз иде. Чынлап та, дәүләкән сәүдәгәрләрендә хәзер Коръән хафиз кайгысы юк. Һәм башкорт мулласы моны бик нык исендә тоткан булса кирәк. Ләкин ул ислак мишәрнең никадәр усал явыз булуын гына уйлап җиткермәгән икән. Ул кышны мәдрәсәдә укулар бик иртә тукталды. Читтән килгән олы шәкертләр чана юлы өзелгәнче үк авылларына таралышып беттеләр. Коръән хафиз да озакламый юкка чыкты. Без дә йырткыч тилгәннән котылган чибеләр шикелле бер иркен сулыш алдык. Әмма шулай да ул мәлгунның бөтенләй үк юкка чыгуына күңел нигәдер ышанып бетмейде. Кешесе андый түгел. Кабердән әйләнеп кайта торганы. Чынлап та, Дәүләкәннең таш мәчетле бай мәхәлләсенә шулай ансат кына кул селтәп китәме соң? Байларның кыйммәтле киләмнәр белән түшәлгән залларында Мисыр макамы белән кычкырып Коръән укуларын, шапан кесәсенә шыгырдап торган кагазьләрне карамыйча гына салып куюларын тиз генә онытыр дисезме? Юк, әлбәттә. Кеше тиресен алыштырса да, гадәтләнгән кәсебен алай җиңел генә ташламый. Дөрес, соңгы вакытта дөньялар үзгәреп киткәч, бигрәк тә Ахун хәзрәт тарафыннан шундый мәсхәрәле рәвештә куылгач, Коръән хафизның Дәүләкәндәге майлы ширбәтле тормышы ничектер кинәт өзелгәндәй булды. Имамлыкка омтылу да бер мәлгә әһәмиятен югалтып җибәрде шикелле. Ләкин бу ихтимал вакытлыгына бер күренештер. Дин бар, шәригать бар дигәндәй, бәс шулай булгач аның мәхәлләсе дә сакланыр. Мулласыз да билгеле тормаслар. Юк, өметне һич тә эзәргә ярамый. Аннары килеп, Дәүләкән үзе һәм аның мәчете утка янса да, Гайша бикә Мәгъзумә кала бит әле. Ул бар бит әле. Искәндәр Ахуннан кайтарасы үч бар, үч. Моны инде ул та кыямәткә чаклы онытачак түгел. Җай гына чыксын.
Гайша бикәне тартып алыпмы, бүтәнчәме, әмма ул карт хәзрәтне кәҗә урынына бер үкертәчәк әле. Әйтте диярсез, һәм озакка да сузмаячак ул моны. Белеп тора ул, башкорт җитеп килгән кызын озак асрарга яратмый. Бүрек белән бәргәч җыгылып китмәсә, тизрәк туйлап озату ягын карый. Ахун хәзрәтнең Гайшәсенә 16 яшы тулыр-тулмас тирә-якның исемле муллаларыннан һәм бай башкортларыннан яучылар килә башлаган иде инде. Тик хәзрәт ни өчендер үзе генә бирергә ашыкмый иде. Ә хәзер дөньялар булай булып киткәч, сылу кызын исән-имин чагында озатып җибәрүе дә бик мөмкин иде. Шул сәбәпле Коръән хафиз каядыр китеп югалтса да, Дәүләкән тирәсеннән алай бик еракка йөрмәскә тиеш иде. Озын сүзнең кыскасы, Коръән хафизның тагын әле бер Дәүләкәндә пәйда буласын без ничектер сизенеп, көтеп йөрдек. Тик кайчан, ничек, нинди кыяфәттә пәйда буласын гына алдан юрый белмәдек. Хыялыбыз җитмәде. Ә ул шалмалы иблис, һич уйламаган чакта, һич акыл ирешмәс бер яктан килеп чыкмасынмы? Бу шул кадәр шаккаттыргыч әкәмәт бер вакыйга булды ки, Дәүләкән халкы прәме бут чабып ах итте. Валлаһи дип әйтәм, әгәр шушы вакыйга булмаса, мин дә күпме гомердән соң ул бәндә турында вакыт әрәм итеп язып та тормас идем. Ярар, барысын да ишеткәнемчә сөйлим әле. Ишеткәнемчә дим, чөнки Коръән хафизның да килеп китүен бары эш узгач кына белдек. Мин инде ул кышны илдәге хәлләрнең кискенләшә баруын, мәдрәсәдә укуларның иртә бетүен әйткән идем. Чынлап та, язга чыгу белән дөньялар тагы буталып китте. Аклар, кызыллар сугышы башланды. Каяндыр, ниндидер тагын чехлар дигән нәрсә калкып чыкты. Менә шул чехлар җәй башында безнең Дәүләкәнгә дә килеп керделәр. Совет урнаштырып йөрүчеләр каядыр юк булдылар. Өяздә нинди власть, кем-кемгә хуҗа белгән кеше юк. Әллә нинди билгесез, ышанычсыз бер вакыт. Һәр кем өендә пысып ята. Байрак кешеләр хатын бала-чагаларын читтәрәк торган тынычрак авылларга күчерделәр. Искәндәр ахун да бу җиткән Гайшәсен солдат күзеннән саклау өчен булса кирәк, үзенең туган авылы Ташлыярга озатты. Шулай да бу чехлар дигәнен бездә алай озак хөкем сөрмәде. Аларның солдатлары җирле халык белән артык аралашмыйча станциядә үзләренең вагоннарында тордылар. Тик бик форт киенгән офицерлары гына сәүдәгәр өйләрендә граммофон уйнатып, купец кызлары белән парлап биешеп, кәеф сафа кылып йөрделәр. Ә бер айдан соң Бәләбәй ягыннан килүче кызылларга каршы торырга теләмичә, тиз генә Дәүләкәнне ташлап чыгып та киттеләр. Дәүләкәнгә беренче тапкыр кызыллар килеп керделәр. 40лап улау, 200ләп кеше. Биразы ат өстендә, ә күпчелеге җәяүле гаскәр. Шин армия идеме бу, хәзер инде әйтә алмыйм. Ахрысы Богырыслан Бәләбәй тирәсеннән җыелып чыккан аерым бер отряд кына булгандыр. Үз башлары да, кораллары да аларның бик шуар иде. Бер ишеләре окопларда аунаган иске шинельдән, икенчеләре үзләренең чикмәннәреннән, күбесендә ыштыклы озын мылтык, калганнарында көпшәсе киселгән кыска мылтык, ә кайберләрендә бер нәрсә дә юк. Хәер, араларында шын командирларча аркылы-торкылы каеш киеп, шпорлы итек киеп, ян ягына кылыч, наган тагып йөрүчеләре дә бар иде. Кыскасы, кем нәрсә тапса, шуны кигән. Шуның белән коралланган булса кирәк. Ләкин бөтенесендә уртак бер нәрсә, башларында яки күкрәкләрендә зур кызыл тасма. Шушы тасма булмаса, аларның акмы, кызылмы, яшелме икәнен дә тиз генә аерып булмас иде. Әмирхан Еники, Коръән хафиз. Инде тыңлагыз. Отряд килеп кергән көннең төнендә үк Искәндәр ахунның капкасын кемдер бик каты дөбәрдәтергә тотына. Ишендәгеләр сискәнеп уяналар. Тын да алырга куркып көтеп торалар. Озын Гыймади капкага чыга. Һәм менә бер заман туп-туры хәзрәт яткан түр якка берәү атылып килеп керә. Шпорлы итекләрдән,
Кызыл галифадан, ак папахадан, папаханың бүтін буена кыйыклап кызыл тосма тоткан, аркылы-торкылы кайыш шлейлар кигән, бер янтыгында кылыч, икенче янтыгында наган. Зур кара мыеклары ырчыктан ике якка сүзеп тора. Идән уртасына аякларын айырып баса да бу, түшәгендә утырган хәзрәттән кычкырып сорый: "Я тәкъсир, таныйсыңмы?" "Таныйм" ди хәзрәт, аз гына көттереп. "Танысаң бик әйбәт. Безгә хәзер исап-хисапны үзәр вакыт җитте." Йөзе генә түгел, иреннәре кагаздай агарган һәм сакал мыегы әкрен генә калтыранган хәзрәт әллә артык дәрәҗәдә хайран калудан, әллә шиксез ачу нәфрәттән инде телдән язып, кирфеген дә кагалмыйча Коръән хафизга узак кына карап тора. Аннары тәмам аптыраган, исе киткән кешедәй ихтыярсыздан сорап куя: "Ничек сине җир йотмый, ә? Я Кадир, я Мәүлә." Күзләрен ялт-йолт йөрткән Коръән хафиз сабырсызланып аңа кычкыра: "Хәзрәт, Аллаңа сыенырга өлгерерсең, минем вакытым юк, сүзне битерик." "Сиңа миннән ни кирәк, иблис мәлгун? Гайшә бикә, кайда Гайшә бикә?" Хәзрәт балаларча һәр төрле куркуны онытып, кинәт тәштитләп каргарга, тиргәргә тотына. "Алланың дәргахыннан сөрелгән хаин син, Яэҗүҗ-Мәэҗүҗ булып кубарылган йырткыч вахши. Син җир күтәрмәс нәҗис, кабих зинашы син. Күкләрнең каһәре яусын башыңа, мөртәт." Һәм бәддога кылгандагыча ике кулының сырты белән битен сыпырып куя. Коръән хафиз кытырып китеп, наганын тартып чыгара. "Тукта хәзрәт, күрәсеңме менә моны? Авызыңны хәзер кайнар кургашын белән тутырам. Кайда Гайшә бикә? Чакыр тизрәк, я." "Гайшәне түгел, кешегемне дә бирмим мин сиңа." "Ягъ бирерсең, җаныңны алам, тәкъсир, сузма." "Җанымны да син ала алмыйсың, бәдбәхет. Җаным Алла хузурына китәчәк." "Атам!" "Ат, я ат, ник атмыйсың?" Коръән хафиз сыңар күзен кысып, наганын хәзрәтнең нәк башына төзи. Ике кулы белән түшәгенә таянып, артка кайрыла биреп утырган хәзрәт ап-пак иреннәрен кыймылдатып, күзен дә йоммыйча наган кепшәсенә карап тора. Коръән хафиз акрын гына наганын кире төшерә. "Тәкъсир" ди ул, ниһаят карлыккан тавыш белән. "Кирелегеңә барма. Бел, синең кебек ахуннарга көн бетте хәзер. Ә минем аркада әле син кытылып калачаксың. Аңлыйсыңмы шуны? Я, ник дәшмисең? Чакыр алайса Гайшә бикәне. Үзем сөйләшәм мин аның белән." "Ул өйдә юк", ди хәзрәт тыныч кына. "Юк? Ничек юк? Кайда ул?" "Китте." "Кая китте?" "Авылга." "Кайсы авылга?" "Анысы сиңа кирәк түгел. Хәзрәт, син уйнама минем белән. Мин синең җаныңны да җәһәннәмгә җибәрермен. Гайшә бикәне дә җир астыннан эзләп табармын. Яхшы чакта әйт, кайда ул?" "Ул монда юк, вәссәлам. Син кабиккә ялганлап тору бик зур түбәнлек булыр иде. Ә кайда икәнен сорама, барыбер әйтмим." "Әйтмисең?" "Әйтмим." Коръән хафиз кызыл галифе кигән аякларын ике җәпле сәнәктәй айырып, җилкәсен җыерып, хәзрәткә бүредәй карап тора. Әлбәттә, хәзрәт алдашмый. Юк, алдашмый, тик нишләтергә үзен? Түшәгендә атып үтерергәме? Нишләтергә? Ә карт ахун аны үчекләгәндәй күзенә туп-туры карап әйтә: "Я мәлгун, атсаң ат, атмасаң чыгып олак. Җаллат шикелле алдымда басып торма." Шуны әйтүе була. Коръән хафиз чытырдатып наганын кыса да, силтәнеп бер түшәмгә атып та җибәрә. Аннары бик яман сүгенеп, ишеккә бүтән көченә тибеп, атылып чыгып та китә. Һәм таң алды караңгылыгы аны әйтерсең баш аягы белән йота. Шуннан соң ул чынлап та төн эчендә эреп югалган гыйфриттәй каядыр юк була. Иң гаҗәбе шунда ки, кызыл галифалы, ак папахалы Коръән хафизны хәзрәттән башка дәүләкән кешеләреннән берәү дә күрми. Бәлки, күреп тә танымаганнардыр. Һәр хәлдә
Кызыллар отряды озак тормыйча Дәүләкәннән чыгып киткәч кенә, карт хәзрәт өендә булган төнге вакыйга халык арасына тарала. Ахрысы шуңадыр, бу вакыйга кешеләргә ниндидер бер җен әкияте сыман булып тоела. Башта аңа ышанырга да, ышанмаска да белмиләр. Аннары гадәттәгечә үзләреннән әллә ниләр өстәп бетерәләр. Хәтта Коръән хафизның яңадан әйләнеп кайтуын көтеп, сагалап йөрүчеләр дә була. Ләкин атналар үтә, айлар үтә, кешеләр дә маҗараны чәйнәүдән ниһаять арып туктыйлар. Ә Коръән хафиз шул китүеннән Дәүләкән тирәсендә нә шалмадан, нә папахадан дигәндәй бүтән инде күренми. Оторы көчәя барган канлы һәм шомлы вакыйгалар аны безнең тирәдән шактый еракка өйрәп алып китте булса кирәк. Югыйсә, кызгын шикелле ул тагын әйләнеп килеп җиткән булыр иде. Шулай да Коръән хафиз әфәнде безгә табышмакның бик авырын биреп китте. Кем булып чыкты бу кансыз 200 кеше? Кая кадәр барыр ул? Язмышын кайларда ничек итеп учлар икән дип гел баш вата идек. Әгәр кызыллар үзләре аның кем икәнлеген сизеп, башын чапмасалар, ул бит төрле кыяфәтләргә кереп, әллә нинди явызлыклар эшләп бетерер. Бик хәтәр кеше. Ләкин күпме генә юрап маташмыйк, ул иртәме соңмы барыбер һәлакәткә очрарга тиеш дигән нәтиҗәгә килә идек. Чөнки явыз кешенең башын нәкъ менә үзенең явызлыгы ашый да бит инде. Моның мисалларын без бик күп күрдек. Һәм Коръән хафиз турында да бүтәнчә юрау мөмкин түгел иде. Искәндәр Хәйруллин укыды.